Илеш районының Кызыл Байрак авылында бер күркәм гаилә яшәй. Фатиховтар гаиләһе ул. Был авылда сагыштырмаса күптән түгел, бынан 9 ел элек кенә төпләнгәннәр. Ә быга тиклем уларның тормышы тәгәрмәстә, гастроль сәяхәттәрдә үткән тиһәк тә хата булмас. Сәнгатькә гашык был гаилә, ире баянсы, бына тигән музыкант, иш янына куш дигәндәй, хатыны йырсы, бейеүсе, өстәвенә икеһе лә драматик актерҙар бына шулай күскенсе тормоштан өркмәй, Павловка, Калтасы, Өфө, Туймазы, Ырымбурҙа булһынмы, район мәҙәниәт йортондамы, филармонияла булһынмы ул, аҙыраҡ йәшәү шарты һәм сәхнә генә булһын, уйнап, йырлап, бейеп йәшәгән. Бөгөн дә шулай йәшәй.
Башкортстандың атказанган артистлары Халит һәм Лилия Фатиховтарды әлбәттә таныштырып торасы бәлки кирәкмәйдер дә. Әмма ләкин Doğan яңынан укыгандан иман искермәйтеләр бит. Яңа әйтеп үтәйек. Халит 1978 елдан филармониялы шагыйрь яңсай бит. Лилия 75 елдан икеһе бергә филармонияга 2 титтәлә ел хезмәт иткән кешеләр безнең башкорт профессиональ сәнгатенә. Һәм әйтеп өстәп әйтергәрәк Айнурды. Менә Айнур улдары Өфе дәүләт сәнгать институтының махсус урта музыка мәктәбендә 4нче класста укый, баян классында. Һәм талантлы музыкант буларак республика тамашачыларына ул танылып та өлгереп килә. Быел ул Тальян гармон байрамында гран-прига лайык булды һәм төсле телевизор менән бүләкләнде. Шулаймы, Айнур? Хәзер һеҙҙе мактап алгас, моңығыҙ ишетәйек инде. Әле Айнурдың хокландыргыс итеп уйнавына шатланып карап утырган олы агайыбыз, ул ситтән килгән яңылыш кеше түгел. Айнурдың карт атаһы Лилия Фатихованың атаһы Авыргазы районы Султанмурат авылыннан Хакимов Гарифулла агай Гайнетдин улы 1914 елгы һугыш һәм хезмәт ветераны һәм хатта ватан һугышының инвалиды лашлай бит. Гарифулла агай. Халыкта бер һүз бар бит, бәхетнең кунагы бер көндә дигән. Һезнең дә шунда тап килүегез төп кода буларак та ул бик урынлы һәм мөгаен ошо яшьләргә сәнгать менән бергә әйтә торган акыл һүзләре, иман һүзләре бардыр мөгаен. Һездән шул һүзләрне ишеткә килгәйне. Кодаларның бәйрәменә миңа да катнашырга туры килде. Мин моның өчен бик шатмын. Без кодалар белән шул кадәр яхшы яшәдек. Мин килсәм алар күтәреп алалар. Балалар бик тәртиплеләр. Мин инде бөтенесе өчен дә шатланып менә шушында килдем. Авыр вакытлар булуына карамастан, без билдәле булуынча, безнең илебез таркалуына карамастан, мәҗлесләр моны җыелган вакытта бик яхшы үтәләр. Бүгенге мәҗлестә безнең шатлыклы үтте. Бу безнең Башкортстан Республикасының үз алдылыгыннан да киләдер дип уйлыйм мин. Мин киләчәкнең матур булачагына бик яхшы итеп ышанам. Бер акыллы кеше әйтмешләй, җәмгыятьтә яшәп, җәмгыятьтән азат булып булмай. Һәм мәҗлестә йырлап, уйнап утырганда ла аларның едди хәбәр һөйләве табигыйдыр ул. Дөрестән дә безнең Башкортстаныбыз һич башка илләрдән ким түгел, башка обласлардан ким түгел. Артык. Әле аның байлыгы Аллага шөкер. Менә шушы байлыклар белән без киләчәктә дә Аллаһ бирсә матур итеп гомер кичеребез дип ышанабыз. Шуннан соң хәзер
Президентыбызны үзебезнең менә хәзер Рәхимовны президент итеп сайларга торабыз. Хәзер үк без аны президентыбыз дип алабыз, әйтәбез дә. Без аның булуын көтеп торабыз. Һаман да менә шулай бүгенге көнгә кадәр да җырлап, күңел байлыклар белән гомер кичердек. Киләчәктә дә менә шулай итеп Аллаһ бирсә гомер кичеребез дибез. Был һеҙҙең балаларығыҙға үҙенә күрә бер васыят һымаҡ инде, бит. Балаларыбыз да киләчәктә менә шулай безнең тынычлык булсын, балаларыбыз да шулай үзебез шикелле уйнап, җырлап гомер кичерсеннәр, күңел байлыклары киң булсын. Күңел байлыгы күп булса, тормышта яшәү бик күңелле була. Иң олы бәхет шулай инде. Тәүфиq булса, күңел байлыгы киң булса, менә шушы бәхет була. Хәлидә апайҙың һүҙҙәре фәрештәнең амин тигән сағына тура килһен. Балаларығыҙ үҙегеҙгә лайыҡ булһын, Шәйх ағай, Хәлидә апай, күңел байлыҡтары киң булһын. Фәтиховтар һәр ваҡыт шулай илеш ынйылары булып балҡыһын.